Ул шул хәтлек яхшы әниdir. Кичмән шатырата Кәрим. Сағындым. Әлі генә кайттык. Сағындым. Дәвамчысы дип Әлфия апа мине әйтәдер иде. Ничек була бит? Яшьрәк вакытта, чакларында бик ярата иде. Җегетләр белән 10 ел бер йортта яшәдек, менә шулай. Менә күршеләр дә булган. Кешеләр дә булды. мин гаепләмим кемнедән. Илхам Абу Шакир. İlham Şakirov. Илхам Шакир. Әйләнә пленкалары, шырлары язылган, плюс дип атала инде. Әлфияның дәвамчысы булырдай, хатын-кыз җырчылы. Кемне атай аласыз? Ак чәчәкләр кебек кар ява, хәтерләтеп ямьле май кишен, шомын чәчәк аткан тугайда, йөргән иде икән бу кишен. Бүген без Казан үзәгендә урнашкан пирамида концертлар залында бирдә Әлфия Абзалова исемендәге зур фестиваль бара. Әлеге фестивальдә җырчылар, нәфис сүз осталары, гомумән мәдәният белән бәйле бик күп кешеләр катнаша. Моңа өстәп әле Әлфия апаның туганнары, балалары, оныклары, бик күп замандашлары да әлеге залда. Бүген әлеге кешеләр белән сөйләшербез. Кыскасы, яраткан җырчыбыз Әлфия Абзалованы искә алырбыз. Ул шул хәтлек яхшы әниdir. Менә кеше киткәч бу дөньядан, шунда гына аңлый башлыйсың икән. Элек тә белә идек, безнең әни иң яхшы дип. Менә сөйләшеп утырасы килә, кочаклашасы килә. Сүземдә юк, шул хәтлек авыр. И барбер күнегеп булмый. Шушы состояние. Бардыр кебек. Менә шулай. Әйтәм инде иркәмдимен, гел мине уйлап йөрмә. Гел мине уйлап йөреп син, концертны үзә күрмә. Үзе яшь кенә булса да, хәтере юк иркәмнең. Онытмаса ярар иде, миңа гашыйк икәнем. Әлфия апа белән гомер буе йөргән музыкантлар Давай шул бит. куда-нибудь в сторонку, вот сюда, что ли? Я мотором. Это что? Бергә концертларда оештырдык, бергә җирдек тә, бергә яшәдек тә. Без иҗатташлар гына түгел, без инде туганнашып беткән кешеләр. Гел бергә, Әмма Әлфия апаны ни өч сүз белән әйтеп була? Ой, Әлфия апа бик күңелле, бер кайчан да кайгыга бирелми торган. Гел настроение, әз-генә настроениең төшсә дә сизә торган, сразу же синең настроениең тут же көлдереп талда. Бик сирәк кенә моңа ядрый, бик сирәк. Йөрибез инде. Мәйтәм кайтарыз 90-га. Мәйтәм дә Әлфия балалар белән утырып әзрәк. Кичмән шатырата Кәрим. Сағындым. Әле генә кайттык. Сағындым. Хәзер җигереп киләм. Шулай иттереп тагын башлана гастроль. Әлфия апа эпоха. Гасыр җырчысы. Андый әле юк җырчылар. Бүгенгесе көнне 50 ел була, быел декабрьдә җырлый башлаганыма. Әлфия апаны әкрен генә куып барам, гомер булса бәлки җитеп булыр. Алай берсә шулай булсын. Һәм менә Әлфия апа теге әйткән сүзләре белән бит инде ул дан тота шулай бит. Менә сезгә нинди әйткән сүз истә калган? Мине Алиһә сәхнәдә син Алиһә диде. 10 ел бер йортта яшәдек, менә шулай. Менә күршеләр дә булган. Кешеләр дә булды. Усаклы ярдәмчел, кешелекле, бик затлы Әлфия апа, бик акыллы. Һәм шул вакытта бик тыйнакта иде. Әлфия аяк терәп, каты сөйләшә. Җырчының тамагына балда, майда, йомыркада булырга тиеш дип кенә җикпәнәтек. Табалар, тамакны туйдыралар. Кишин берничә терәүдән торган авыл клубы шыгрым туратлы.
Kul klub stенасының tuzanları ışa. Haman anın jırlауын sürüyorlar. Әлфия ise karışmıyor. Жарлый да, жырлый. Жырлый гына түгел, мұң суза. Көңілді сұрауларға көшсек, Әлфия апаның яратқан ризығы нендейді? Ой, bilmem yarataydı. Hem beremeş. Беремеске жетішігіз. Бик көп етіп пішірдім бит мен. Ие. Міне, пожалуйста. Яратқан ел фасылы? Jeyni yarataydı kardeşler. Jeyni de ilk kışını yarataydı. Bilesiniz mi? Kışını Яңа елны яратайыз. Аның яраткан бәйрәме. Яраткан шөгыль нәрсәйді? Жырлаудан кала. Ул бик яратайды. Дөрестән әйткәндә. Монча да яратайды. Яшьрәк вакытта, чакларында бик яратайды. Җегетләр белән карт уйнарга. Дуракай инде. Бу яшьдә бандиткада булган брат шулай бит. Ул атаманчы. Актанышта туган. Актанышта. Агыйдел белән Шулман арасындан. Актаныш районы ялгышмасам Түбән Кабанлы авылында туган. Әлбәттә авылда туган. Актанышта? Актаныш. Ана мосын төгәй генә әйтәм. Бик күп тембрлар жазылырга мөмкин. Грудной ди. Халын тавышлы. Нәзик тә җырлый әлбәттә. Сопрано. Альт. Меццо-сопрано дрол. Ну, и народница, и опера. Альт. Ул бик телдә җырлаган инде. 17 телдә җырлый белгән. 18-20 дип уйлыйм. Татарча, русча. Күп. 17. Жырлаdım, бек төрлечә жырлаdım. İratı içendi, İbgir kahan, Suncadil ki dastan. Мушама Шакиров. Ой, Салават Шахтудин. Илхам Шакиров. Белмим. Илхам Шакиров. Соңгы елларда ул мәдәниятне, эстраданы күзәтеп бардымы? Күзәтте. Телевизордан күрә выступлениеларны. Карый иде. И әни әйтә. Ой, Сундыр, үләм, Сундыр. Хәзерге заман җырчылары әнә хәзер әйләнә пленкалары, җырлары язылган, плюс дип атала инде. Шуңа кушылып авызларына микрофонны тыгып бетерәләр. Шулай иттереп анда нинди хис булырга мөмкин дә, нинди моң бирергә мөмкин. Мин гаепләмим кемнедә. Мин әйтәм репертуар турында. Нишләптер җырларның мотив почему-то у всех одинаковый. Хәзер яшьләр алар шундый матур. Менә шушы репертуар гына әзрәк. Яратам дисең син, шуның өчен бар дөньямны онытам дисең син. Юргам син онытма дөньяны, шул дөньяда мин яшим бит, онытма син аны. Әлфия апаның дәвамчысы булырдай хатын-кыз иши бармы бүгенге көндә? Ну, ул гел әйтәдер, Хәмдүнә минем артымнан. Хәнияне дә әйтәдер. Дәвамчысы дип Әлфия апа мине әйтәдер иде. Ничек була бит? Бәлки, менә бу гасырда Әлфия апага алыштырды бер шәхес. Туачак дип өметләнәм. Ну, бар минем. Бар, конечно. На әйтмим. Менә шулай. Ул яши, җырларында эң мөһиме меңәрләгән, бөтен җир шары буйлап сибелгән тамашачылары күңелендә яши. Әлфия Абзалованы бер моң белән тыңлап булыр иде. Әлеге моң әле тагын озак еллар сүрелмәсен, гел яңгырап торсын, тавышы нык булсын. La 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 la
Hürmetli tamaşaçılar, siz İlgiz İlgiz'e tapşırığını qarağız. Rəhmət.